роза кызганмыйша топталган кимнең икән шул кадерле мәхәббәте топланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза гырур чәчкә кемнең назлы бүләге әйтелмичә калган сүземе әллә соңгы теләге сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган ташлаганнар затлы чәчәк розаны сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган